Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Белоглазов урамында яшәүчеләр сосы искә зарлана. Хәйрияшеләр церебраль паралич белән авыручыларның күңелен күрә. Суд приставлары котлаулар кабул итә. Бүлмә тәрәзәләрен ачып, җилләтеп булмый. Урамда йөрергә һава чиста түгел. Белоглазов урамы 43-нче йортта яшәүчеләр әшәке искелүгә зарланалар. Бу әле генә килеп чыккан низах түгел, ә еллар дәвамында үзгәрми торган вазгыять. Сосы искә түзә алмаганнан әлмәтлеләр безгә мөрәҗәгать итте. Тулырак Олса Әхмәтҗанова материалында. Халык зарын кем ишетер? Белоглазов урамындагы 43-нче йортта яшәүчеләрне бу сорау инде күптәннән борчый. Ничә еллар канализация исе иснәргә мәҗбүр булган бу халык тәмам арган. Алай гына да түгел, бу йорттан кала якын тирә биналарда яшәүче һәм эшләүчеләр дә зыян күрә. Алар да бу турыда сүзсез кала алмый. Проблема здесь уже давно, это проблема. Вот с этого здания, Белоглав 43А, с подвала идет запах, ужасный запах канализации. Потом все туда, стоки все туда идут. Мы неоднократно жаловались в управляющую компанию. Жители жалуются? Жалуются, я уже тоже к ним подходила, говорю, вы в управляющую обращались? Они говорят, да, обращались, но никаких пока движений нет, в общем, до сих пор. Подвал ишеге ачык, андагы мәшхәрне теләгән һәрбер кеше күрә ала. Йорт подвалының ярты ягы коры, яртысы шакшы су белән тулган. Су күп булу сәбәпле инде ул сеңми дә башлаган. Шул сәбәпле фатирлар дымлы, әлмәтлеләрнең өйләрендә бөҗәкләр дә күренә башлаган. Моның сәбәбен халык канализация трубаларының иске булуы белән бәйли. Биредә яшәүчеләр идарәче оешманың йортны тиешенчә карамавына зарлана. Зарар исне бетерү теләге белән бу район кешеләре берничә тапкыр әлеге оешмага мөрәҗәгать иткәннер. Эшләре сүздә генә кала икән. Когда в подъезд заходим, стоит уже определенно как год. Это ужасная вонь. Как видите, ничего здесь не менялось, год здесь живу. А из-за этой сырости в квартирах стали появляться насекомые. Бу барлык зарларны тыңлап узгач, без идарәче оешманың җитәкчесе белән очрашырга булдык. Бу сорауга нокта куюга ул ничек карый икән? Гаеп бу йортта яшәүчеләрдә дә юк түгел икән. Төрле чүп-чар ташлаучылар да бар арада. Проблема в этом доме. Левое крыло нормально, правое крыло, они кидают все. Я сама здесь была, то есть там и дюбель пробки, даже салофановые пакеты выходили, волосы, саморезы, что только вот. И, естественно, средства личной гигиены. А салфетки, влажные салфетки, это прям беда. В каждом практически доме. То есть она забивает проходимость трубы, она все уже становится, естественно, потом встает, и вся вода выходит у нас в подвал. И первые этажи страдают. Ничек кенә булмасын, килеп туган мәсьәләдә ике якта гаепле булырга мөмкин. Шулай булгач, сорауның хәл ителүе дә идарәче компаниянең генә түгел, халыкның үзеннән дә тора дигән сүз. Олса Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Бүген 1 ноябрьдә федераль суд приставлары хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме. Алар суд карарларының үтәлешен күзәтү буенча җаваплы эш башкара. Агымдагы елның 6 аенда Әлмәт районы суд приставлары бүлекчәсе эшчәнлеге нәтиҗәсендә түләтелгән гомуми сумма 260 миллион сумнан артык тәшкил иткән. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 100 миллион сумга күбрәк. Әлмәт районы суд приставлары бүлекчәсе турында тулырак Алсу Нуриева материалында. Россиялеләрнең һәр икенче кешесе диярлек банка кредит түлем. Димәк, 70 миллионнан артык кеше суд приставы белән аралашырга тиеш булган хәлгә эләгү куркынычы астында тора. Әгәр бу сезнең белән булган икән, борчылмагыз. Башкарышлар бар тик закон кысаларында эш итәләр. Здравствуйте, Гульназ Рафаэльевна. Гөлназ Мөхәммәтшина суд приставлары хезмәтендә 23 ел эшли. Үз юлын башкаручы суд приставыннан башлый. Аннары бүлек начальнигы урынбасары һәм өлкән суд приставы дәрәҗәсенә күтәрелә. Эшенең төп бурычы суд карарларын үтәү. Башкарма документ килеп җиткәч, башкарма производство кузгатыла. Шунда ук теркәү органнарына сорау җибәрелә. Милек ачыклана, тыюлар кертелә. Кыскасы, максималь кыска вакыт эчендә аны үтәү буенча чаралар күрә. Это и уполномоченные органы. Все мы знаем, что есть очень много взыскиваемых штрафов ГИБДД, других каких-то уполномоченных органов. Но в основном, конечно, сейчас у нас увеличилось поступление исполнительных документов именно
судебные решения. Это очень возросла задолженность у нас по кредитам. Бүлек эшенең нәтиҗәләре һәр хезмәткәрне гомуми эшкә керткән шәхси өлешеннән тора. Шуңа алар үз хезмәт бурычларын максималь җаваплылык белән үтәргә тырышалар. Гөлназ Мөхәммәтшин әйтүенчә, биредә коллектив әйбәт. Алар белән эшләү үзе бер рәхәт. Стараюсь быть с ними всегда, поскольку какое-то сложное исполнительное производство, либо по сумме большое, оно в любом случае, если требует контроля, и чтобы пристав, когда принимал, именно принимал правильные меры, чтобы это не привело к оспариванию действия или бездействия. Да, Ә коллектив үз чиратында аларның җитәкчесе үз дәрәҗәсенә лаеклы хезмәте бәрабәренә иреште дип саный. Гульназ Рафаэльевна очень честный, справедливый, чуткий начальник. К ней всегда можно обратиться с вопросом любым по работе. Она всегда подскажет, поможет, не бросит в беде. Гөлназ Мөхәммәтшина хезмәттәшләренең потенциалын белеп кенә калмый, аларның үсешкә омтылышында хуплый. Шулай ук үзенең остазларына да рәхмәт әйтергә онытмый. Һөнәри бәйрәм уңаена хезмәттәшләренә барлык эшләрендә уңышлар һәм хезмәт иткән эшләренең дөрестлегенә ышаныч теләп кала. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең 2нче лицее үзенең 85 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Бу еллар эчендә мәктәпне 15 меңнән артык укучы тәмамлый. Шуларның 700-е төрле медаль ияләре. Шәһәрдә бу лицейны югары интеллектуаль белем бирү җирлеге дип атыйлар. Тантаналы чарада Айгөл Шәрәфиева да булып кайтты. Барлык чәчәкләр һәм җырлар педагогларга багышлана. 2нче лицей үзенең 85 еллыгын бәйрәм итә. Бу еллар эчендә мәктәп 15 меңнән артык укучыны чыгара. Шуларның 700-е төрле медаль ияләре, 200-дән артыгы фән кандидаты, 50-се фән докторы. Тантаналы чарада педагогларны, ветераннарны хөрмәтләделәр. Аларга мактаулы бүләкләр тапшырдылар. Наши дети имеют прочные знания при выходе из школы, и учителя помогают им выбрать правильную линию в жизни, правильный вуз, то есть путевку в жизнь дают. Вот это как раз все вместе создает имидж школы, ее авторитет. 2нче лицей коллективы Татарстанда яңа мәгълүмати технологияларны актив кулланучы югары интеллектуаль белем бирү җирлеге буларак билгеле. Мәктәпне тәмамлаучылар арасында күренекле галимнәр, тикшеренүчеләр, уңышлы җитәкчеләр, талантлы укытучылар, спортчылар, рәссамнар бар. Чаллы шәһәре мэры Наил Гамбәр улы Мәхдиев хөрмәтле кунаклар арасында. Ул да кайчандыр шушы мәктәпне тәмамлаган. Но все мы родом из детства, все мы родом из школы. И, безусловно, я безмерно рад. Слова благодарности нашим учителям. И тем, кто нас обучал, и те, которые сегодня обучают нынешнее поколение детишек второй школы. Вторая школа была, есть и будет одной из самых лучших школ нашей страны. Соңгы 20 ел дәвамында лицей бөтен Россия олимпиадалары нәтиҗәләре буенча Татарстан Республикасының иң яхшы 10 уку йорты исемлегенә керә. Бүген биредә 1237 укучы укый һәм 90 педагог эшли. Аларның күпчелеге Татарстан Республикасының атказанган укытучысы, халык мәгарифе отличнигы, Россия Федерациясының гомуми белем бирүнең мактаулы хезмәткәре, педагогика фәннәре кандидатлары исеменә ия. Ирина Валитованың 51 еллык хезмәт стажы бар. Ул физкультура укытучысы булган. Гомере буе 2нче лицейда эшли. Юбилей хезмәттәшләр белән очрашу өчен бик яхшы сәбәп ди ул. Все заботы, все воспоминания до сих пор, с кем встречаюсь, только о школе и говорим. И это, конечно, на всю жизнь, до конца уж будем про это думать, вспоминать, радоваться, огорчаться, все вместе. 85 яшь җитди даты, күп нәрсәгә ирешелгән, әмма күп мәсьәлә алда. Берсе төгәл билгеле, 2нче лицей белем һәм инновацияларга омтылышын дәвам итәчәк һәм барлык уку йортлары өчен үрнәк булып калачак. Укучылар моны югары нәтиҗәләр белән күрсәтәчәкләр, ә укытучылар һәр вакыттагыча аларга ышанычлы таныш булачак. Алар ел саен шуны исбатлап тора. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен город здоровый улыбки үзәге, волонтерлар һәм шәһәребезнең хәйриячеләре церебраль паралич белән авыручы балалар һәм аларның әниләре өчен кичә оештырдылар. Бәйрәмнең төп максаты гаиләләргә ярдәм итү.
Церебраль паралич булган балалар һәм аларның әниләре өчен бәйрәм город здоровой улыбки үзәгенең 5 еллыгына багышланган иде. Үзәк җитәкчесе Марина Шорина сүзләренчә, әлеге оешма гомум белем бирү учреждениеләренә бара алмаганнарны өйдә укытырга ярдәм итә. Мондый рәсми булмаган очрашулар балаларда аралашу күнекмәләрен үстерә, аларның әйләнә-тирә дөньяга кызыксынуын уята. Ләкин бу кич зур йөрәкле һәм олы җанлы кешеләр, волонтерлар һәм хәйриячеләр ярдәменнән башка була алмас иде. При возможности, всегда, когда нас приглашают, всегда стараемся найти время и сделать на благотворительной основе такое мероприятие, для того, чтобы немножечко, так скажем, украсить жизнь мамочек, дать им немножко отдохнуть, перезагрузиться, дать им возможность развлечься чуть-чуть. Чарада сәламәтлек үзенчәлекләре булган балалар гына түгел, аларның әниләре дә игътибар үзәгендә булды. Главные роли именно. Хорошо, так. Мы кому-то нужны, понимаете, не только наши дети, но и мы в целом. Я очень рада, что есть такие организации, которые делают добро для родителей, для наших детей, что нас не отделяют. Хочется, чтобы нас воспринимали как обычно. Спасибо огромное. Благодарю Марину Вячеславовну и всех волонтеров, кто нам помогает. Балалар күңелле итеп вакыт үткәрделәр. Аниматор белән кызыклы программада катнаштылар, тәмле ризыклардан авыз иттеләр, уен бүлмәләрендә уйнадылар. Дети даже тут визжали и кричали от восторга, потому что и не всегда получается собраться все вместе, они уже многие знакомы между собой, и поэтому при виде, при встрече всегда рады увидеться вновь. Балаларга аралашу авыр булса да, алар үзләре дә үз тәэсирләрен белдерергә теләделәр. Сегодня очень понравилось. А что больше тебе сегодня понравилось? Что больше всего понравилось? Шоколад, робот. Әлеге чара ярдәмендә балалар бәхетле мизгелләр кичерә алды ди аларның әтиәннәре. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Лучәлмә телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.